Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта татар эстрадасында популяр юмор остасы. Үзе җырлый да, үзе бии да, үзе теләсә кайсы артистны үзе теләсә нәрсә сөйли дә куя да. Татарстанның атказанган артисты Данир Сабиров. Ассаламу алейкум. Хәтта мин исәнләшкәндә дә тырышкырак утыра белмәде Данир. Данир, ничек хәлләр, кәефләр ничек? Әйбәт, Аллага шөкер, менә иртән сезгә килеп, машинага урын таба алмыйча йөреп, Ниһаять, тора-бара кирип җитә алуыма сөенеп утыруым. Безнең студияда ниһаять кунакта, без бик шат, Данир, вакыт табып, менә безгә шушлай кунакка килүебезгә әйбәт. Безгә кунакка килүнең сәбәбе, әлбәттә инде якын киләчәктә 1-2 апрель көннәрендә Казандагы Пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә сезнең моно спектакль булачак. 2 юбилей дип атала. Мен сеңа үзім білгендеріні барында үйреттім. Сенің алда зор сынау. Менің екі достымның юбилейлерін алып барасың. Ең мөһиме, bu iki дос бірсін-бірсі көре алмайды. Benim can düşmanım terpetmeme kurşunu var. Ең көре алмағандары не үшін? İkisinin de туған күндері бір күнді. Benim юбилей теге сволочныкына караганда әйбәтрәк булырга тиеш. Пошел вон из машины, барщик! Щек! Я выхожу из машины, ставлю правую ногу на асфальт и захлопываю дверь. Я Хода, кешір мені шушы гынахларым үшін. Мен бір қашанда өзімді салат зәкиштен үстен қоймам. Мен сені білмеймін, но менің хатын сені точно білем. Салат Акиш, yalvarıp süreyim sizden. Zinhar başka kişi alıp varsın bu юбилейларны. А может, пожалуйста, такси? Обязательно кондиционер, непрокуренный салон и лав-радио. Sırttım abi, 50 bu da. Ha? Беләсезме, Данир, менә мин сезнең иҗатыгызны әле айрым концертлар 1-нче, 2-нче, 3-нче сезон дип куя башлагач ук карап бардым. Иң беренче чиратта һәрбер тамашачы шикелле мин дә күзәттем. Әлбәттә, беренчесе дә әйбәт булды, икенчесе тагы да әйбәтрәк булды, өченчесе дә булды. Дус кызым белән сөйләшәбез. Но 4-нчесе, 5-нчесе дә булай әйбәт була алмас бит инде, уйлап бетергән кирәк бит инде бу әйберләрне дип. Ләкин Данир сынатмады. Данир үзенең сезоннарын шәп кенә алып барды. Һәм менә быел бөтенләй яңа бер юнәлеш. Мин аны үзем шулай дип атыйм. Моноспектакль. Бу инде бер уйлаганда тулы бер фильмга охшаш, бер уйлаганда бу тамашага охшаш, әйме? Ни өчен Данир Сабиров менә шушындый юнәлешне сайларга булды? Шакка тору өченме, эзләнүме, нәрсә бу? Шакка торыр дип хәзерге халыкны бер нәрсә белән дә шаккаттырып булмыйдыр дип уйлыйм инде мин. Ну, бар инде арада, шаккатканнар да, шаккатмаганнар да дигәндәй. Әйе, үзем өчен яңа юнәлеш, чөнки ничектер елда бер әйбер, елда бер әйбер дигәндәй башкачарак ничектер нәрсәдер уйлап табасы килә, һәм теге барыбер 2 сәгать миңа әйтәләр инде, менә ул бик сирәк артистлар гына 2 сәгать ярым тотала үзе генә сәхнәне дип инде. Була алай да эшләп, ләкин безнең халык әйтәм бит, 2 сәгать ярым үзең генә булып, җырлап, нидер сөйләп алып барсаң да әйтергә мөмкиннәр костюмнары булмады, биюшләрен булмады, жәлләгән, акча жәлләгән, шулай. Һәм без режиссер белән шундый фикергә килдек, мин әйттем инде, менә булсын мин генә үзем сәхнәдә булыйм, һәм акча да жәлләмәгән.
diyerlik bulsun. Siz инде монда бүтән кешенең күңелен күрергә тырыштыгыз. Тырыштык та инде барыбер Барып чыгачакмысың? кем белә инде. Куйгач күрербез. Ни өчен менә 2 юбилей, ни өчен менә шундый теманы сайладыгыз? Бу тормышта булган шул вакыйга бит. Бер көндә 2 юбилей алып бардык. Марсельның да режиссер инде. Гомумән тамадаларда андый очраклар булганы бар, әйе. Әйе, минем юк, Марсельның аның төгәл әле режиссерның булган теге юбилейлар белә торып. Минем чиракта булды, ялгыш алдык. Теге хатын да язып куйган икән сөйләшеп. Хәзер мин шуңа күрә нитмим. Кысылмыйм, все, график сөйләшегез аның белән бөтенләй берен дип инде. Мин дә сөйләшеп куйганмын, ул да сөйләшеп куйган. Аннан әйтә калгач, алар ниттеләр инде, ачуланып Инде берсенең дә бит баш тартасы килми. Шуннан соң без инде бераз бәясен төшереп, мин үз урыныма бер юбилейда кеше куеп, ләкин анда ул гына бармый, мин килеп китәчәкмен дип шундый карарга килеп эшләп чыктык бу юбилейларны. Һәм менә шуннан таянып без эшләдек тә инде бу үзебез уйлап таптык инде барысын да инде. Нинди юбилейлар кемнәр булырга тиеш. Анда берсе начальник военком, берсе миграция хезмәте начальнигы. Башта инде янәсе алар икесе Салават абыйның булуын теләгәннәр, аны Салават абый инде. Миңа әйтә инде әйе. Юк, Салават абый булуын теләгәннәр дип, анда шулай ук теге юмор шунда бара инде теге. Салават абый әйтә алмый берничә сине телиләр. Салават абый алар мине телиләр ди. Мин баруның сәбәпле син барасың ди инде. Аннан соң мин дә әзрәк үзлегемне күрсәтәм инде. Баранда чыгам да сәхнәгә. Тукталмый әйтәм, мин хәзер үзем хуҗа. Кем соң миңа Салават абый? Мин всё. Аның дуслары вот үзе якка алып барсын дим инде. Дим дә анда мине алар куркыта башлый инде анда вертолет белән. Мында герой шатлана, мин бер нинди юбилейны табып барам, мин ул көнне ял итәм. Ул үзенә кечкенә шундый, бер үзенә кечкенә корпоратив оештыра. Bizden hareket hizmetleri layık olmuşlar. Hem gün kumlar giden başı gölge, şumuhatla hizmet ediyor. Yok kıyma! Lakin elindesi, onun yübeliği göndersen bu farkla oturuşu. Yok ki, sen benim ülken gözüm altında hizmet edeceksin. Bilmezsin abi. O ne? Organize
Кеше мен үземне ирләшеп тордым. Һәм 2 юбилейны бер юлы алып барырга ризалаштым. Әлеге моноспектакльдә әйме 15ләп, 16лап артист катнаша. Безнең менә шундый танылган, алар әлбәттә сезнең белән дә әйбәт мөнәсәбәттә, һәрберсе тамашачыга да якын артистлар. Менә бу кадәр кешене беренчедән тупларга кирәк, әйбәт артистларны. Һәрберсе дә вакыты тыгыз булган артистларны. Икенчедән аларның һәрберсенә роль бирергә кирәк. Ул бит инде үзендә шул вакытта сценарийда булган геройны да чагылдырырга тиеш. Өченчедән сценарий линиясын төзергә кирәк. Дүртенчедән ул кызык булырга тиеш. Данирдан кызык көтәләр. Әйе. Менә монда төп идеяны бирүче, сценарийны төзүче һәм әлбәттә аны бер линияга салып, әйбәтләп төшерүче кем булды? Төшерүчеләр булды Alpha Vision егетләрендә тукталдык берничә иде безнең. Біз Марсель белән башта барысында уйладык. Пародияларга килгәндә. Әйе, режиссер. Пародияларга килгәндә пародия өлешен язды Сирень Байрамов, аннан сценарийны, менә сюжетларны кайда ничек гомумән эштәлеген спектакльнең эшләде Ләйлә Салахетдинова. Спектакль башта русча язылды. Русча текстны китереп, аннан мин шуны татарчага тәрҗемә итеп, юмор өлешен, менә бу пародиялар өлешен инде мәсәлән, без яздык татарча. Сразу татарча инде. Анда о сценарий язды инде. Былай мәсәлән, теге действие дип әйтегез. Спектакльнең русча язылганы. Кайда мин барам, кем белән очрашам дип инде. Күп әйберләр по ходу тудыйнан да тагын шулай әле. Төшерү барышында һәм язганда да мәсәлән бөтен әйбер 15 сентябрь көнне бара инде. Баранда шундый момент кызык. Ул чынлап та шулай диде. 15 сентябрь беләсезме инде көн диде. Саат абый миннән 15 сентябрь мәйтәм. Теге тапканнар 2 юбилейда кайчан турырга диде. 15 сентябрь беләсезме инде көн мәйтәм. Юк, укытам шунда. Запомни раз навсегда. 15 сентября это день независимости Гондураса диде. А бу чыннан да Гондурас республикасының илнең теге независимость көне. Бәйсезлек көне. Бәйсезлек көне. Шуңа күрә. Данир, менә Салат Зәкишне бит инде һәр вакытта да ниндидер эшкә тарту, ниндидер тамашага китертү барбер катлаулы. Аны һәр вакытта да яның вакыты булмай, яның теләге булмай. Менә мин үзем Әлфия Патурында тапшыру эшләгәндә 2 атна аны сагаладым дип әйтсәм дә ярый. Ниһаят аннарның интервьюны алып бәхнә ирештек без 2 атнадан соң. Бу очракта ничегрәк ризалаштырдыгыз? Салат абый барыбер эшләгән кешене, тырышкан кешене күрә ул. Һәм ризалаша. Торап җиңел генә бирелмәй, но тора бара. Аңа подход табарга кирәк. Подход әкренләп, тиз генә булмый ул. Данир ничек таба подходны? Данир таба подходны барып эшләгән эшен күрсәтә ул. Менә шулай әзерләндек, менә шушы әйбер язылды, шушы менә операторлар әзер абзый. Әлбәттә ул кирәк. Инде Салат абый була дигәч, операторларның мөмкинлекләре булмаска мөмкин бит әле. Но менә Ходайдан сорыйм татар нишләйин тагын. Вакыты җиткәч, шул җайлансын дип. Сәгате суккач. Сәгате суккач җайланды бер ара әйтәм бит. Ул теге Салат абыйны фәрештәләр үпкән көне ул, декабрь азагы, бөтен төркеме безне чәй чиртеп, башта инде килү белән ул эшкә алынуда булмый бит әле Салат абый белән килгәч, әле ул башта сөйләй. Оннан дөнья хәлләрен, аңа без Салат абыйны иң азакка калдырдык, локация булырга тиеш. Берәр бина эчендә генә. Табигатьтән зависит итмәс өчен шуңа һава торышыннан дип әйтү инде. Теләсә кайсы вакытта төшерү мөмкинлеге булсын. Төшерү мөмкинлеге булсын чөнки калдырдык 1 сутка вакыт. Операторларга дип 1 сутка вакыт менә килгәч ничек эш китердек. Ләкин Аллага шөкер, сәгать 10ннан кичкә хәтлек безнең бөтен әйбер төшеп бетте диярлек. Әле сыйланырга да өлгерде. Ул бит әле кай вакытта шулай була. Менә барасың, сөйләшәсең артист белән, менә шулай эшлибез дип. Ул әйтә, юк, мин булай теләм, әйдә булай төшерегез дип. Синең бөтен планнарыңны юкка чыгарырга шәлпәрәмә китергә мөмкин. Салават Зәкиевич бу очракта ул ризалашамы кеше тәкъдим иткән сценарий белән, әллә юк, егетләр булмый бу булай дияме? Үзенә ошаса, ризалаша. Үзенә ошаса без күрсәттек, карады, булды, кызык, егетләр кызык. Башта бит әле без алдан барып сөйләдек. Инде нәрсә буласы, полный спектакльнең сценарийсы белән килеп, аны шушы атмосферага кертергә тырышып.
Ул мен инде сата белмәй әйтә, телефонна куябыз. Хатынны, кызларны, дөнья мәшәкатьләрен, балаларны онытабыз. Спектакль күрсәтә безгә бит. Данир, менә инде хәзер әйтик, бу бик катлаулы иҗади эшнең бер 40% дип әйтик инде узды, әйме? Видеолар төшерелде, алар инде монтажлангандыр, монтажлап бетерелгәндер. Менә без инде бүген дә тамашачыларыбызга видеоларын сөйләшү барышында биреп барабыз, әйбәт өзекләрен кызыктырабыз халыкны. Үзегездә ниндидер канәгатьләнү хисе бармы? Әллә ниндидер менә шушы тамаша алдыннан ул бит әле яңа юнәлештә курку хисе нәрсә көчлерәк? Иң курыкканым шул тамашачыга керер микән дим инде. Ну, монда теге минем тамашачылар, юмор яраткан тамашачылар өчен алдан ук әйтеп куям. Чөнки концертларымда була мине теге җырчы итеп кабул итүчеләр дә бар арада. Һәм пародиягә күчсәм, дип инде бер нәрсә сөйли башласам, мен бит тормыштан теге Солилецкийга барганнарын сөйләгәннәр булды. Бүген мен ничек Төркиягә чыгып кайттык. Без синең анда барганың тыңларга килмәдек, җырлаганың тыңларга килдек дип әйтүчеләр бар. Монда кемнәрдер кирисенчә җырлама, җырчы түгел син диләр. Шуңа күрә монда инде бернинди җырда булмаячак. Монда бары тик юмор гына. Комедийный моноспектакль бу. Димәк, юмор тыңларга теләгән кеше генә килергә тиеш булачак. Әлбәттә, юморны аңлаган, юморны яраткан, юмор хисле. Һәм курыкканым тагын нәрсә? Монда хәзер сәгать кебек эшләргә тиеш бөтен әйбер. Киттем, шолт видеосы калдырырга тиеш. Теге иң курыкканым хәзер теге ут бетмәсен, янда теге вирус килеп чыкты, фәлән түгән. Монда инде концертта мин инде сюжетны юк, монда да югалып калмаячак, монда бер нәрсә булса чыгып. Ләкин монда мин планлаштырган теләгән теге концерт куя торган Данир түгел. Монда мин Данир, үземне уйныйм. Ләкин мин шундый актер, минем менә спектакль буе булырга тиеш менә шундый ни, тәк җитешергә, тәк монда чыгыш ясам, монда җитешергә, только менә ни. Шушы нине тутырга тиеш мин. Темп. Бернинди импровизация юк. Тамашачы нәрсәдер кычкырды, аның белән мин теге сүз юк. Всё, монда конкретный сюжет бара. Менә шушы гади спектакльләрдә ничек бара? Артист урыс тормышы белән яши, менә шундый вариант. Әйе. Менә бу үзегез башкарган образлар арасында сез бит анда төрле. Иң яратып уйнаганы кайсы? Әйтәлмим. Текстларга килгәндә менә без инде яшьләр шәрәк яздырдык. Миңа иң ошаган текстында Леонтьевка бара инде, Валерий Леонтьев эшләбез. Күңелле инде. Без Сирен, мин Марсель үзебезгә бик кызык булды. Көллек инде рәхәтләнеп. Шуны әнигә бер көнне күрсәткән, "Сез кызыксың ди." Вообще кызык түгел ди. Һәм менә өлкән тамашачылар, ну, минем барыбер теләк күбрәк яшьләргә ошасын, чөнки яшьләр киләчәк. Ну, өлкәннәр дә аңласын ди.
иң кыйыны менә бу ике ул гомергә булды инде. Ике буынга да ярау. Ул бит инде орыс эстрадасын алганда да Comedy Club'ны аңламый инде ул өлкәннәр. Аларга кирәк ревизия. Монда гаҗәпләнергә бернинди урын юк, нәрсә эшләтәсең, тормыш үзе шулай бит инде ул. Һәрбер кешенең үз карашы. Менә сез әйткәч, минем ниндидер менә шушы видеоларда бит андый сезнең ниндидер андагы монологларыгыз, бернинди пародияларыгыз да күренми, шул образлар видео аша гына бара. Менә минем бу минутта менә шул бәлки Леонтьевтан мендәме бер кыска гына бер үзек сирне ача алабызмы тамашачыга, юкмы? Ничек пародияны күрсәтәчәкмен дию. Менә менә берәр монолог, монда сәхнәдә булган. Без әлегә видеоларны гына күрәбез. Сәхнәдә нәрсә буласында менә генә пердә кырыен ачып карыйк. Леонтьев белән или башкасы белән? Теләсә кайсы? Белмим ничек чыгар, бу инде без спектакльнең аңласыннар өчен генә менә ничек дип әйтим, күпме без моңа мин сарыф иттем финанс ягыннан дип әйтүем инде. Салават Закиш җырлаячак миграция хезмәте начальнигында кунакта булачак Бөек Британия министры мәсәлән. Бөек Британия министрын сәламли, Бөек министрда Британияда гына әле король түгел, безнең үзебезнең эстрадабызның короле бар дип Салават абыйны чыгарабыз. Салават абый чыган мантия белән, бархатный мантия, шул мантиясы гына Салават абыйның әлеме һаман тегелеп килә, 30 меңгә басты. Ул 20 метр бархат. Салават абый коронадан чыгамсы, ну, король чыга торган музыка. Салават абый коронадан мантия бара да бара менә теге, ну, шлейф. Сәхнә артыннан менә уртага чыкканчы чыга, аңладыгыз инде. Азагы юк. Чыгып басты, мәсәлән. Шалтыратып җир. Альфред, син өйдәме? Теге өйдә все, осыпляю. Шал чыкындыра да ик ире сәхнә артына кирип китә мантия. Арттан сатарда. Шушы мантияны әйтәм бит менә 30 меңгә әле аның белән дә без башта берәр материал гына эшләмәкче идек. Попроще материал, күпкә чузрак. А костюмер безнең Волкова Людмила Александровна, Данир, он нейді. Ну как это? Всегда короли выходили в бархатном. Это бархат, это ну король Англии, если, ну я же говорю, не король Англии, это Закич, это юмор там. Может, нет, не пойдет. Не пойдет. Ну Данир, ну, не знаю. Это будет самодеятельность. Если ты предлагаешь это. Ну, там, если хочешь делать, а безнең финанс хамамы күрмәгән юк. Өстәле. Ну, там Людмила Александровна, я думаю, наш татарский народ, ну, не будет сидеть там, нет, король все-таки бархатныйдан чыгарга тиеш, монда бархатный түгел дип утырмаячак безнең халык дим инде. Ләкин бит тәкъдим итә белү кирәк. Да нет, извини меня. Давай я тебя добавлю там, сколько не хватает. Но я не хочу, чтобы ты в простом выходил. Ты не того уровня! Яра, мәйтәм. Дип калдырдык инде шайтып, әйе. Менә шушы мизгел. Җыр мизгеле ничек булачак? Менә сезгә кызык булыр микән хәзер? Карыйбыз инде Леонтьевның текстын дип әйтәм мәсәлән. Да. Жыр хәзер оригинал жыр бар инде. Каждый хочет любить. И моряки. Шул аңладым. Жыр безнең. Бер гүләши күркә, хатыны күрмәгәндә, кирип йөри күршедәге. Ана үрдәккә ул белә үзенең начар эшләгәнен, тик хуҗа була алмый, көчле теләккә, чумалар сөюгә, йомшак салам өстендә, безотказный үрдәк һәм гүләши күркә. Каждый хочет любить и үрдәк и күркә. Каждый хочет иметь и подруга, и друга. Һәрберсенең күңеле тарта зур гынахка. Менә шулай туган дөньяга Индавутка. Данир, беләсезме, менә үзем сезне тыңлыйм, әйме, үзем менә сез инде тамашачыга күрсәткән видеоларны карап, шундый нәтиҗә ясыйм. Юмор дип әйтсәк тә, моның төбендә барыбер бит тормыш проблемалары ята. Шул ук көндәшлек, шул ук менә сез хәзер җырлап киткән гынахлы булулар, әйме? Мин менә сезгә килгән тамашачының шушы концертта күз яшьләре аша көлә-көлә,
үз тормышына ниндидер нәтиҗә ясап кайтып китүен теләр идем. Монда һәрбер менә пародияда безнең артистларның мимиканы эштән беләм мин, аралашкан характерын күрсәтә мәлім теге Саат абый ничек король дип ул йөртә, важный булырга. Тие, мин бу дип инде. Һәрберсенең үз характеры. Айдар абый педантлыгы әйтә. Габделфәт абый аңа тоже теге менә мин Габделфәт Сафин үзе теге һәрберсенең артистларны күрсәтәсе. Шулай ички дөнья характерында бирергә тырыштык без. Шуша әйбер менә кешене ничек нинди итеп күрәбез. Фирдус мәсәлән баранда тоже Фирдус бит инде теге нинди генә стена куйсаң да бәреп керә ул теге. Тишеп чыгачак аярда теге. Минем җырлаганны күрәсең киләме теге? Юк ди. Кара. Барыбер теге. Киләме синең килмиңме теге. Шуңа күрә теге һәрберсенең шул характерын сөйләбиләр бул бара. Барыбер ая. Шул менә кешенең характерында шулда бит әле ул пародия үзе бер теге тышкы яңгына күрсәтә түгел, характер әле бирегә кешенең рухын дип әйтик инде. Данир, әлбәттә ир кешенең характерын бирүе рәхәтрәк тә, ничектер җиңелрәк тә кебек минем үземә тоела, ләкин менә хатын-кыз характерын бирү. Мен инде күргәнем бар, сез Зөлфия Шакированы биргәнегез бар, аның характерын күрсәткәнегез бар, шәпкәдә килеп чыга. Бәширә ханымның характерын биргәнегез бар. Илсия Бәдретдинова белән сез соңгы вакытта менә ул сезнең моноспектакльдә дә күренәме видеоларда. Аның характерын бирә аламы Данир Сабиров? Мин аңа пародия ясарга миңа кыен, характерын бәлки бирә алырмын, тавышын китергә миңа кыенрак. Илсия апаны. Характерына килгәндә аның ул ничек дип әйтим, үҗәт һәм миңа килгәндә ул без бит күптәннән таныш Илсия апа белән. Илсия апа ди мине, ул һәрвакыт миңа киңәшләре белән, миңа бер кайчан отказ биргәне булмады. Берәр киңәш белән шалтыратасың, һәрвакыт әйтә. И аның үзенең стержень бар, ул теге каты түгел ул. Ул каты, ләкин катылыгын күрсәтми. Йомшак кына, матур гына. Һәм Илсия апага килгәндә мин теге үзенә әйткәне бар инде, теге сөйләү күбрәк ошый миңа, җырлавына караганда, аның менә тормыш сөйләгәнен тыңларга ярата мин. Гомумән сәхнәдә дә, булай да. Ләкин киләчәктә Бәдретдинова булып күрсәтүчелеге бар. Бәлки белмим, юк, безнең бу концертта бар, аны бер кыз күрсәтә. Радис кызын күрсәтә мин. Хатын кызның барыбер күрсәтү хатын кызга җиңелрәк. Мәхәббәттән кеше үлә диеп, юкка гына әйткән булалар. Мәхәббәттән кешеләр үлмиялар, мәхәббәттән кешеләр туалар. Җидегән шишмәләрдә җиде улак, Сәләттер ага, күмәр сон. Рәхмәт яуитем. Сезнең бу моноспектакль ул һичшиксез уңышлы булсын иде. Амин. Дәвамлы булсын иде. Киләсе сезоннарда да бәлки әле тагын да шәбрәк менә шушындый моноспектакльләр күрсәтеп, сез үзегезнең юмор өлкәсендә татар эстрадасында ниндидер бер үз урыныгызны алсагыз иде дип теләп калам. Чөнки татар юморы ул үсәргә тиеш. Мунча ташыннан соң хәзергә безнең әле дәвам итәрлек ниндидер менә шундый юмор юк дип әйтер идем, профессиональ дәрәҗәдә үсә торган. Һәм сезнең яныгызга башка юмор өлкәсендә үзен сынап караучылар, менә ниндидер өметле булган яшьләр, алар җыелсын иде. Менә мин шундый теләктә калам. Һәм әлбәттә, әйдә тагын бер кат искә төшерик, тамашачыны кайчан көтәбез? 1-2 апрельдә Пирамидада премьера инде Алла бирсә. Алай булгач, Данир, без тамашачыларны көтеп калабыз. Сезгә әлбәттә тагын бер кат уңышлар телибез. Әйме? Менә матур гына шушы моноспектакль тамашачыларга барып җитсен, аңласыннар һәм зур канәгатьлек хисе белән әле алга таба да иҗат итү мөмкинлеге булсын иде. Без сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр. Рәхмәт. Пока-пока. Хөрмәтле милләттәшләребез, Дөнья студиясендә бүген кунакта татар эстрадасының танылган, популяр юмористы, Татарстанның атказанган артисты Данир Сабиров иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашларга кадәр саубуллашабыз. Инде язның матур
2 кичендә, 1-2 апрельдә Пирамида күңелләшү үзәгендә Данир Сабиров тәкъдим иткән моно спектакль көтәбез.